Сәлем. Сәлем дуслар, әйе без өйдә утырабыз. Һәр кайсыбыз үз өендә билгеле. Шуңа күрә видео сүрәт һәм тавышның сыйфаты өчен алдан ук гафу үтенәбез. Ләкин ничек кенә булмасын, үзебезнең һәм башкаларның сәламәтлеген куркыныч астына куйганчы, булай эшләү күпкә яхшырак, шулай бит? Соңгы атнада дөньяда зур үзгәрешләр булды һәм бу безнең тормыш рәвешендә дә чагылды. Татарстанның төп җиде яңалыгы да изоляциядә. Әмма бу әле аларны яздырмаска сәбәп була алмый. Башлыйк. Бу атнада коронавирустан башка нәрсәләр турында сөйләү мөмкин дә түгел кебек. Шуңа да барлык яңалыклар вирус темасына бәйле булачак. Дүшәмбе мэрия исеменнән һәм Казан мэрының үзеннән медицина хезмәтләренә авыруларның иләренә йөрү өчен 15 машина тапшырылды. Һәм әлеге машиналар йөртүчеләре белән бергә бирелде. Мине бары бер сорау гына кызыксындыра. Әлеге йөртүчеләрне шул ук табиблардан изоляцияләү өчен ниләр эшләнде икән? Һәм бу мөһим миссияне үтәгәннән соң аларны да карантинга җибәрерләр микән? Сишәмбедән Россия хөкүмәте барлык сәүдә һәм күңел ачу үзәкләрен ябарга тәкъдим итте. Чыннан да азык-төлек кибетләре һәм даруханәләр, шулай ук башка мөһим хезмәтләр күрсәтүче оешмалардан кала берни дә эшләми ябылып бетте. Хәзер инде бу әлеге тәкъдимгә җирле хакимият та кушылды һәм шимбәдән берни дә эшләми хәзер. Әмма дә ләкин бу мәҗбүри ялларда эшләргә мәҗбүр булган оешмалар исемлеге белән шушы сылтама аша кирип таныша аласыз. Тукта гүзәл. Кабат коронавирус турында сөйләшә башланганчы, минем яхшы яңалыкларны телгә аласым килә. Мәсәлән, 10 ел элек син нәрсә белән шөгыльләнә идең? Бәлеш пешерергә, тәмле итеп чәй кайнатырга өйрәнә идем бугай, әмма синең ни турыда сөйләргә теләвеңне бераз чамаланым бугай мин. Әйе, нәкъ 10 ел элек Рөстәм Миңнеханов Татарстан президенты итеп сайланды. Хәзер шаяруларны онытып торыйк. Республика белән идарә иткәндә Рөстәм Миңнеханов Минтимер Шәрипович Шәймиев булдырганны да саклап, республика казанышларын берничә бә арттыра да алды. Хәзерге вакытта без социаль-икътисади үсеш буенча Россиядә 4нче регион. Изоляциядә өйдә бәйрәм итүгә чыннан да сәбәп түгелмени бу? Хәзер кабат көн кадагындагы яңалыкларга әйләнеп кайтыйк. Шәршәмбедә Владимир Путин бөтен ил халкына мөрәҗәгать итте. Аның чыгышын сәгать ярым вакытка күчерделәр. Шуңа да ил халкы аның ни әйтергә теләвен борчылып көтте. Аннары соң булганы хәтта иң көчле скептикларны да шаккаттырды. Иң гаҗәпләндергәне Путинның бу атнаны эшләми торган ял атнасы дип игълан итүе, әмма хезмәт хакының сакланачагын искәртүе булды. Әлеге карарның максаты кешеләрне өйдә калдырып, шир таралышын туктату иде. Моннан кала коронавирус аркасында башланучы кризисны ничек тә узу өчен физик һәм юридик затларга төрле мөмкинлекләр булдырылды. Президентның әйткән тезисларын сез шушы сылтама аша кирип карый аласыз. Мондый мөрәҗәгатьтән соң күпләр президентның тагын бер срокка сайланачагы турында сөйли башлады. Әмма дуслар, бу сүзләрне ул хәзер әйтте, киләсе срок тагын 4 елдан соң гына әле. Тора-бара күрербез. Татарстанның рәсми аккаунтларында Айда даму дип исемләнгән онлайн концертлар үткәрелә башлады. Тамашачылар каршында төрле жанрларда иҗат итүче артистлар үз чыгышларын ясады. Мисал өчен Ришат Тахватуллин, Диләрә Вахапова, Юморист Шымгунов үзебезнең Салаватта чыгыш ясады инде. Изоляцияны да файдалы һәм күңелле үткәрү өчен менә дигән мөмкинлек бу. Пәнҗешәмбедә интернетта Лев Лещенко булган концерт видеосы таралды. Аны күрсәтүнең максаты артистның үзенең коронавирус белән авыруын белми торып, никадәр кешегә шир йоктыра алу турында әйтү иде. Видеода шулай Казан мэры Илсур Метшинны да күреп була. Әлеге яңалык шунда ук телеграм-каналлар матбугат чараларында таралды. Әмма мэрияның матбугат хезмәте мэрның анализлары аның авырмавын ачыклады дип әйтергә ашыкты. Хәзер икенче тест анализларында көтәләр имеш. Мондый саксызлык шин диверсиягә әверелергә мөмкин иде. Тик Аллага шөкер, барысы да яхшы үтте кебек. Егетләр һәм кызлар, хәзер бу атна өчен иң мөһиме турында сөйләшик. Сез инде күп тапкырлар бу атнада карантинда өйдә генә калырга, бер кая да барырга ярамау турында ишеттегез. Хәзер инде без дә сездән үтенеп сорыйбыз. Өйдә генә калыгыз. Режимны соңга сукмасагыз, 1-2 атнадан авыручылар санының башка сыймаслык дәрәҗәдә артуына китерәчәк бу. Россияны да масштаблы эпидемия чолгап алачак. Аннан соң инде карантинда күпме утырырга кирәк булачагын күз алдына да китереп булмый.
Ул очракта инде яллар гына түгел, чын мәгънәсендә карантин игълан итәчәкләр. Аның таләпләре күпкә катгыйрак була. Хәзердән үк инде күп төрле тыюлар гамәлгә кертелә. Россиядә шикләрен япты, илгә кереп булмый хәзер. Без исә тагын регионнар арасында да шикләрне ябуларын теләмәсенбез. 27 мартта арабыздан Роберт Миңнуллин китте. Совет һәм Россия шагыйре. Татар шигърияте үсешенә үзеннән зур өлеш кертте ул. Әле ерак 70-нче елларда ук дан казанып, 1977 елда СССРның язучылар советы әгъзасы булды ул. Роберт Миңнуллин татар, рус, башкорт телләрендә иҗат итте. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре ул. Росгвардия, Роспотребнадзор белән берлектә хәзер үй карантинын бозучыларны ачыклау буенча рейдлар уздыра. Аларга 500 мең сумга кадәр штрафлар яный. Карантинда булырга тиешле һәр кеше инфекция таратучы булырга мөмкин. Шуңа да аларга бер генә сәбәп белән дә өйдән чыгарга һәм кешеләр белән аралашырга ярамый. Бу Россиядә шир йоктыручылар буенча статистика. Бер атна дәвамында әлеге саннар кискен үсергә мөмкин. Димәк, яңа үлемнәр булырга мөмкин дигән сүз. Коркыныч кайдадыр еракта дип уйламагыз, вирус инде бездә, безнең республикабызда. Шуңа күрә аның таралышын булдырмый калыр. Һәм сау булашыр алдыннан. Гүзәл, син үзең ни эшлисең соң өйдә? Роберт, нишлим инде? Интернеттан фильмнар карыйм, төрле кызыклы язмалар тыңлыйм. Менә сез уңайыннан Әмирхан Геникинең әсәрләрен укырга тотындым. Син ниләр эшлисең? Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде. Мин Фәнзаман Батталның менә шулай яшә дигән китабын укырга киттем. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның төп җиде яңалыгы бу юлы менә шундырак форматта төшерелде. Әйдәгез әле, дөньяда ниләр генә булмасын, без яхшыга өметләник. Бар да яхшы булачак, сез әлегә карантинда өйдә калыгыз. Пока-пока.